с ухудшением погодных условий количество травмированных в результате падения на гололеде увеличивается. Әмма мөрәҗәгать итүчеләр кискен артты дип булмыйдылар. Казанның Исаев урамындагы травмпунктта килгән кешеләрнең якынча 2-3 генә урамда тайылып егылган була. За последний месяц Соңгы бер айда бозлавыкта тайып егылган кешеләр саны 45 тирәсе. Нигездә бу олы яшьтәгеләр. Аларның сөяк суну ихтималы зуррак. Иратлар еш кына тубык сөяген, ә хатын-кызлар кулларын сындыра. разделить каждый день, это по 2 человека примерно. Флора Зыятова да шундыйлардан ишек алдындагы даруханәгә чыккан җирдән кулын сындырган. 72 яшемә җитеп, мондый хәл булганы юк иде ди үзе. Алдым дарулар, мендем, ул астан мендем, подвал шикелле. Мендем, шуннан җыгылдым, 2 кеше мине күтәреп алды. Шушы көнгә хәлдә бернинди дә травма алганым юк иде. Казанның Совет районы травматология пунктында аның кебекләр байтак. Көн саен мөрәҗәгать итүчеләрнең якынча 30% бызда тайып егылучылар диләр. В связи с последними снегопадами, оттепелями и гололедом. Соңгы көннәрдә кар яву, көн җылыту һәм бозлавыкка бәйле рәвештә тәүлегенә 120-130 кеше беренче тапкыр мөрәҗәгать итә. Нигездә бу куллары сынучылар. Егылганда кеше саклану өчен кулына таянып калырга тырыша. Люди при падении просто пытаются подстраховаться и опереться на руки, соответственно, выставляют их вперед. Егылуларның төп сәбәбе дип халык урамнарның кар быздан чистартылмавын атый. Бөтен җирдә чистартмыйлар инде була. Бер көнне яңгыр ява, бер көнне яңгыр ява, кар ява. Җиргә катыра да иртәдән чыгып булмый бит инде. Можно упасть җыгылырга. Kar yağıp travit, tanış tarafta bitirmemi. Şuna göre çisartı var, işliler, halı işli. Kızını birinci de batı bitirmem yani. Buna yava ri, ona çıktı onu. Bugün yağmur irtege kar. Аяк астының тайгак булуы урамнарның тигез булмаган өлешләрендә. Менә шушындый баскычларда, менә торган, төшә торган урыннарда күренә. Әмма хәтта мондый җирләрдән менеп җитсәң дә, тротуарда сине яңа гына яуган кар астында менә шушындый бозлау көтә. Пока Малеева ехал сейчас. Камалиев урамы буенча барам. Юлда бер генә урамны кардан чистарту машинасы да юк. Шәһәрдәге хәлләрне, тротуарларны әйтмим дә. Таулар йөреп йөрисе. Тротуары тем более. Здесь обычно раньше чистили. Сейчас бугор, надо перебираться сюда. Бу хакта Казанның башкарма комитетында да беләләр. Мы понимаем, что снегопад всем приносит неудобства передвижения по городу. Без кар явуы күпләргә шәһәр буйлап йөргәндә кыенлык китерүен аңлыйбыз. Шәһәрне кардан чистарту өчен юл хезмәтләре бу чорда аеруча да актив эшли. Көн саен башкала урамнарыннан кар чыгарыла, төрле катнашмалар сибәбез. Они производили противогололедную обработку, а ближе к утру уже разметание образовавшейся снежной массы. Татарстан гидрометеорология үзәге хәбәр итүенчә, декабрь башыннан бирле Казанда 70,7 мм кар яуган. Бу айлык явым-төшемнәр нормасының 141%. Һәм мондый хәл Казанда гына түгел, Татарстанның башка шәһәрләрендә дә күзәтелә. Менә бу Түбән Кама. Кичә урам буйлап барам, 2 тапкыр тайып егылдым. Ярый инде мин генә, 80дәге кешеләргә нишләргә? Егылды, уянды, гипс була инде бу. Это очень обязательно, потому что Бу кеше иң күп йөри торган киселеш. Мондый җирдә ком сибәргә тиешләр инде. Тезләрне ватып йөрибез. Биредәге травмпунктка соңгы бер атнада гына 84 кеше мөрәҗәгать иткән. У него нога очень сильно. Достымның аяга уртып алып килдем. Кичә кич шишкән иде. Кул астындагы дарулар белән шишен киметтек тә, бүген килергә булдык. Аягын рентгенга төшерделәр. Нәтиҗәсен алгач хирургка барабыз. Табиблар белдерүенчә, бозлавыкта үзеңне саклау өчен кагыйдәләр гади. Һава торышына туры китереп киенү, ягъни аякка таймый торган аяк киеме кию, хәрәкәт итү маршрутын сайлаганда кардан чистартылган юллардан йөрергә тырышырга кирәк. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.